Хәйрле кич, НТР каналында яңалыклар тапшыруы. Студияда Альбина Вәлиева. Бүгінгі шығарылышның төп темалары. Яшел ошы, кызыл ябык. Түбән Камада яшеренү урыннарын электрон йозаклар белән җиһазлый башладылар. Юллар ремонтлана. Ремонт кирәк. Берсе искергән иде, ватылган иде. Ремонт вакытлыча бит инде. Химиклар проспектында комплекслы яңарту эшләре башланды. Хәрбиләргә квадроцикл. Казан эшмәкәре гуманитар ярдәм җыю пунктына 4 тәгәрмәчле транспорт алып килде. Татарстанда яңа сервис эшли башлый. Анализ нәтиҗәләре Макс мессенджеры аша киләчәк. Июнь аеның соңгы җомгасы нинди булыр? Халык синоптигы фаразы. Татарстанда беренчеләр Түбән Камада яшеренү урыннарына автоматик керү мөмкинлеген тәэмин итү буенча пилот проект старталды. Электрон йозаклар бер төймәгә басу белән ачылачак. Шәһәрдә мондый беренче җайланма Шынчылар проспектындагы 38-нче йортның подвал ишегенә куелды. Тулырак алдагы материалда. Шынчылар проспектындагы 38-нче йорт ракета яисә пилотсыз очкыч куркынычы янаганда, монда халык өчен яшеренү урыны булып хезмәт итүче подвал ишеге автомат рәвештә ачыла. Система подъездга керү өчен дә кулланыла торган төймә ярдәмендә эшли. И здесь, помимо того, что... Моннан тыш подъезд ишекләрендә яктырткыч сигналлар урнаштырылачак. Яшел төстә ачы, кызыл төстә ябык. Куркыныч бетү турында хәбәр килгәннән соң система автомат рәвештә ишекләрне ябачак дип белдерде Руслан Шакиров. Исегезгә төшерәбез, Радмир Беляев яшеренү урыннарын автоматик йозаклар белән җиһазлау бурычын куйган иде. Пилот мәйданчык итеп Шынчылар проспектындагы 38-нче йорт сайланган. Подвалда кирәкле барлык шартлар да тудырылган. Эскәмияләр, эчәр су, мәгълүмат тактасы һәм беренче ярдәм өчен аптечка бар. Барлык эшләр идарәче компания тарафыннан Компьюсервис оешмасы белән берлектә алып барыла. Просьба гражданам, сейчас управляющая компания в связи с юридическими и другими аспектами проводит. Халыкка мөрәҗәгать итәсем килә. Идарәче компанияләр уздыра торган җыелышларны игътибарсыз калдырмаска кирәк. Чөнки анда куркынычсызлыкка кагылышлы барлык мәсьәләләр дә карала дип белдерде Виталий Бочкарев. Эшләр этаплап башкарыла. Хәзер белгечләр Тынычлык урамындагы 10-нчы һәм Мурадян урамындагы 4-нче йортларда электрон йозаклар урнаштыра. Әйтергә кирәк, шәһәр һәм районда барлыгы 190 йортта яшеренү урыннары бар. Химиклар проспектында комплекслы яңарту эшләре башланды. Ремонт барышында Урман урамыннан Корабельный урамына кадәр юл участогы тәртипкә китереләчәк. Аның озынлыгы 5 чакрымга якын. Хәзер эшчеләр асфальтның өске катламын салалар. Планда юл өслеген алыштыру гына түгел, яңа тротуарлар һәм велосипед юлларын төзү, өстәмә яктырту системасы урнаштыру. Эшләр Субай бистәсендә дә алып барыла. Монда 700 метр юлны яңарту планлаштырыла. Бу беренче этап. Ремонт барышында транспорт хәрәкәте туктатылмый. Шәһәрдәшләр вакытлы уңайсызлыкка ничек карый? Халык фикерен бергәләп тыңлыйк. Без уңайлы карыйм. Чөнки безгә ремонт кирәк. Берсе искергән иде, ватылган иде. Ремонт вакытлыча бит инде. Язгы көзгә таба ясап бетерделәр дә бик уңайлы булды трамларга. Бик акча булар. Мотор шәкәр безнең иң мотор шәкәр. Яшел, төзек, яшел шәкәре. Мин Пятигорскадан кунакка килгән, Нижнекамскада бик матур шәһәр. Мин монда яшь чагында яшәгән идем бит. Хәзер карасаң, парк вообще уже шуның кадәр матур. Шәһәр вообще матур дәргә кирәк. Үзгәрде, яхшы якка үзгәрде. Бөтен җирләрдә матур, яшеллек, шуның кадәр. Ну, ремонт временный, неудобство. Без инде һәр вакытта. Ну, в общем-то, бик әйбәт, матур шәһәр. Исәнлектә, саулыкта яшәргә ятсын барыбызга да шул шәһәрдә дәргә кирәк. Бер карасаң, уңайсызлыклары да бар инде.
Но түзерлек, чөнки бу бит бөтен әйбер безнең шәһәребез алга таба матур булсын дип эшләнә. Без түзәбез, ничек түзмәскә, безнең балалар өчен, безнең киләчәк өчен бит ул. Безнең шәһәребез матур булсын өчен. Без бик шат, что безнең шәһәрне елдан-ел матурлыйлар. Хәрбиләргә квадроцикл Казан эшмәкәре Химиклар проспектындагы 72Б адресы буенча урнашкан гуманитар ярдәм җыю үзәгенә 4 тәгәрмәчле транспорт алып килде. Айрат Ибраһимовның бала чагы Түбән-Камда узган. Биредә ул көрәш белән шөгыльләнгән. Аның тренеры бүгенге көндә махсус хәрби операция зонасында хезмәт итә. Ират әлеге квадроциклны аңа ярдәм итү максатыннан җибәрә. Техника алгы сызыкта тиз хәрәкәт итү, авыр юлларда йөрү һәм йөк ташу өчен бик уңайлы ди волонтерлар. Гуманитар ярдәм җыю пунктында солдатлар өчен транспорт, кием салым һәм азык-төлек кабул ителә. Үзәк көн саен эшли. Безнең чыгарылышларны НТРның рәсми сайтында һәм ВКонтакте шелтәрендәге Татар Лайф аккаунтында карый аласыз. Шулай ук Макс төркеменә рәхим итегез. Татарстанда яңа сервис эшли башлый. Лаборатор тикшерү нәтиҗәләре Макс мессенджеры аша киләчәк. Система бигоди. Анализ нәтиҗәләре әзер булгач һәм табиб аларны раслагач пациент смартфонына шәхси мәгълүматлар күрсәтелмәгән документка сылтамалы хәбәр килә. Шулай итеп, кагаз белешмә өчен поликлиникага бару таләп ителми. Хәзерге вакытта сервис Казанның берничә медицина учреждениесендә сынау режимында эшли. Киләчәктә ул республиканың барлык район хастаханәләренә дә кертеләчәк. Проект федераль программа кысаларында гамәлгә ашырыла. Июнь айының соңгы җомгасы яңгырлы булыр дип фаразлый синоптиклар. 26 июньгә каршы төндә Түбән-Камада һава температурасы плюс 14 градус тәшкил итәчәк. Көндез исә 19 градуска кадәр җылыта. Җил әллә ни көчле түгел, секундына 5-7 метрга кадәр. Яңгыр яу ихтимал. Җәйнең икенче ае нинди булыр? Халык синоптигы Әмир Шәрәфиев үзе сөйләр. Конечно. Күн узынайып туктагандырак вакытларда булгалы инде ул самый көннең иң узын вакытында бер теге әзрәк давыл дип әйтим, менә шундый бер нәрсә бар. Менә бу елга туры килергә мөмкин ул. Булай ел әйбәт килергә тиеш. Җирдә дым бар. Карның күбесе җиргәсендә теге ташлар булмады. Кар сулары күбесе җиргәсендә бу әйбәт. Авыл хуҗалыгы өчен әйбәт. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичкүн 1дә һәм иртәнге сәгать 6да кабатлап күрсәтелә. Алда сезне һава торышы турында мәгълүмат көтә. Безнең белән булганыгыз өчен рәхмәт. Исән, имин булыгыз.